Сәлеметсіз, эфирда Татарстанның күнге күншығыш хабарлары студияда Резида Шамсуллина. Бүгінгі программада ойыншықлар тегелер һәм сугышчылар өчен күчтәнәч коплары җыялар. Мәктәп укучылары көн сайын махсус хәрби операция зонасында җиңү өчен көрәшүчеләргә бүләкләр әзерлиләр. Бу күргәзмә куркыныч диагноз белән дә тормыш дәвам итә дигән символ булып тора. Әлмәт тернәкләндерү үзәгендә без бергә җәмгыяте вәкилләре белән очрашу өчен стационар кунаклары һәм пациентлары җыелды. Йөрми, утырмый һәм сөйләшми, узган ел өстенә боз төшү сәбәпле хәзер бала шундый хәлдә. Барысы да педиатр офисы янында була. Гаилә катлаулы чор кичерә, уларын тернәкләндерү өчен акча таләп ителә. Уенчыклар тегәләр һәм сугышчылар өчен күчтәнәч коплары җыялар. Мәктәп укучылары көн сайын махсус хәрби операция зонасында җиңү өчен көрәшүчеләргә махсус бүләкләр әзерлиләр. Әлмәт мәктәбендә гадәти булмаган мастер-класс узды. Укучылар биредә кул эшләре белән шөгыльләнәләр. Хәрбиләр өчен махсус җыелмалар әзерлиләр һәм уенчыклар тегәләр. Алар сугышчыларның кулларын җылытачак. Наши девочки 7 класса делают вот такие замечательные поделки для ребят с СВО. Уенчыклардан тыш мәктәп укучылары сугышчылар өчен үзләре белән позицияләргә алырдай зур булмаган җыелмалар әзерлиләр. Су керми торган капка укучылар чәй, шикәр һәм конфет салалар. Девочки, 3 пакетика кладем чая. Каждый пакетик такой большой. 1 ложечку. Бу мәктәптә мондый җыелмаларны күптән түгел генә формалаштыра башлаганнар. Һәм нибары берничә көн эчендә 300-дән артык кап җыелган. 23 февраль якынлашу уңаеннан алгы сызыкта булучыларга мондый бүләкләр аеруча кадерле булачак. С наступающим с 23 февраля. Безнең саклаучыларыбызны якынлашып килүче 23 февраль белән аларның тизрәк өйләренә кайтуларын һәм җиңүләрен телим. Җыелмалар һәм уенчыклар үзебезнекеләр өчен волонтерлары штабына җибәреләчәк. Аннан алар гуманитар йөк белән 20 февральдә узатылачак. Бу күргәзмә куркыныч диагноз белән дә тормыш дәвам итә дигән символ булып тора. Әлмәт тернәкләндерү үзәгендә без бергә җәмгыяте вәкилләре белән очрашу өчен стационар кунаклары һәм пациентлары җыелды. 11 картина, һәрберсендә табигатьнең һәм республикабыз тормышының һәр юлы диярлек елның барлык фасыллары аша үтә. Бу эшләрнең авторлары без бергә-бергәсенә кергән яманшыш диагнозы куелган кешеләр. Эти картины интересны тем, что вот каждая картина она была. Бу картиналар шунысы белән кызыклы, алар милли орнаментта бизәлгән. Менә бу бердәм концепция, ул безнең барыбызда да яманшыш булуга карамастан, без ярата, иҗат итә һәм тулы канлы тормыш белән яши алуыбызны күрсәтә. Галия Бәшированың рәсеме үзәктә урнашкан, анда Әлмәтнең барлык символлары. Икенче катнашучы Виктория Майорова җәй көне көнбагыш белән илһамланган. В моем личном понимании, лето в Татарстане... Шәхсән аңлавымча, Татарстанда җәй нәкъ менә көнбагыш. Без әти-әни янына авылга кайтабыз, без һәр вакыт көнбагыш басулары аша узабыз. Тернәкләндерү үзәгендә мондый очрашуларны без бергә җәмгыяте 2нче тапкыр үткәрә. Күргәзмәнең максаты кешеләрнең яман шешкә мөнәсәбәтен үзгәртү. Мондый диагноз белән дә иҗат итәргә һәм тормыштан ям табып яшәргә мөмкин. Йөрми, утырмый һәм сөйләшми. Узган ел өстенә боз төшү сәбәпле хәзер бала шундый хәлдә. Барысы да педиатр офисы янында була. Ул вакытта малай коляскада йоклый. Хәзер гаилә катлаулы чор кичерә, улларын тернәкләндерү өчен акча таләп ителә. Ну, все равно спину вот не держит, но валится сразу. Ярик. Ярославка 1 яшьтә 4 ай, ләкин ул һаман утырмый, басмый һәм хәтта үрмәләми дә. Сәбәбе узган елның март айында булган фаҗига. 5 айлык малай түбәдән аның өстенә боз төшкәндә коляскада тыныч кына йоклап яткан. Ребенок у меня, получается, выпал с коляски. Бала коляскадан карга йөз түбән егылып төште. Мин аны күтәрәм, күзләре өскә карыйлар иде. Ул бу вакытта әле йоклый иде. Мин эшкә йөгереп кердем, ашыгыч ярдәм чакыртуларын сорый башладым. Әни белән улын шунда ук хастаханәгә илтәләр. Аннан баланы республика балалар клиник хастаханәсенә Казанга озаталар.
Ушиб головного мозга средней степени закрыт. Урта дәрәҗәдәге баш мие имгәнүе, сул баш түбәсе сөягенең ябык сынуы, кечкенә эпидураль гематома һәм 1-дән 5-гә кадәр һәм 7-дән 9 умыртка сөякләренең компрессион сынуы. Бу җәрәхәтләрнең нәтиҗәләре белән Ярославның әти-әнисе һаман көрәшә, әмма финанс яктан кыенлыклар бар. Суд подряд оешмасының мастерын гаепле дип таныды һәм иреген 1 елга чикләү рәвешендәге җәза билгеләде. Әлмәт идарәче компаниясын 300 000 сум штраф белән административ җаваплылыкка тарттылар. Әни кеше сүзләренчә, соңгылары башта сөйләшүләргә бара иде, ләкин суд карарына кадәр генә. Приезжал даже к нам туда, в ДРКБ. Ул хәтта безнең республика балалар клиник хастаханәсенә дә килә иде. Башта ул финанс яктан ярдәм итте, дәвалануга да ул ярдәм итте, түләделәр. Судтан соң безгә ярдәм итүдән туктадылар. Без идарәче компания директоры белән сөйләштек. Очрашудан ул баш тартты, ләкин ачык итеп шуны аңлатты. Гаиләгә беренче көннән үк ярдәм иттеләр һәм моны эшләүләрен дәвам итәләр. Ләкин табиблар кушуы буенча таләп ителгәнчә. Баланың әти-әнисе мораль зыян өчен компенсация алырга теләп, кабат судка мөрәҗәгать итте. Буяу тормыш өчен куркыныч. Герцен урамында урнашкан 96-нчы йортта яшәүчеләр шулай дип саный. Анда коммуналь хуҗалыгы хезмәткәрләре ремонт ясый. Узган чыгарылышларда без подъездларда җилләнми торган һәм фатирларга үтеп керә торган көчле ис турында сөйләгән идек. 7-нче торак эксплуатация идарәсе кулланыла торган буяуның сыйфаты турындагы соравыбызга, аның янгын куркынычсызлыгы таләпләренә туры килүе турында документ җибәрде. Йортта яшәүчеләргә ярдәм итү өчен без Татарстанның Роспотребнадзорына гариза җибәрдек. Белгечләр идарәче компания әле сертификат та бирергә тиеш дип аңлаттылар. На лакокрасочные материалы должно быть свидетельство. Лак буяу материалларына дәүләт теркәве турында таныклык, продукцияның сыйфатын һәм куркынычсызлыгын раслый торган документ булырга тиеш. Әлеге документны халык идарәче компаниядан, алар үз чиратында сатучыдан сорарга хокуклы. Халык буяуны лаборатор тикшерергә таләп итәргә хокуклы. Моның өчен Роспотребнадзорга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Әлмәттә беренче проекцион җәяүлеләр кичүен эшләтеп җибәрделәр. Ул Нефтче мәдәният сарае янәшәсендә урнашкан һәм күз күреме кимегән шартларда җәяүлеләрне саклауга юнәлдерелгән. Проектор хәзер җәяүлеләр кичүен яктырта һәм машина йөртүчеләргә тизлекне киметү кирәклеге турында сигнал бирә. Спортчы Арина Алексеева кабат беренче урынны яулады. Чабаксарда 21 яшькә кадәрге яшүсмерләр арасында ирекле көрәш буенча Идел буе федераль округы ярышлары узды. Хәзер кыз Россия беренчелегенә әзерләнә. 15-20 апрельдә Черкесск шәһәрендә планлаштырылган. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.